Вазих. Вазих абый. Менә. Ничә яшьтә син, Вазих абый? 86 На камеру, тулды, на камеру. бирделәр. 86 тулдымы? Әйе. Кызлар сине җибәрми, 86, әйтерсең 16 сиңа. Ну, җибәрделәр шул. Сине яраталар. Шулаймы? Кызлар, әбиләр ярата бигрәк тә. Әбиләр. Ни сәбәпле алар сине яраталар? Кем белгән аны? Юк, әйт инде, әле акчаң күп. Алар ни ичсәң дә, мәсәлән, менә монда бер нәрсә тырпайып тора, я кошелек, я бүтән нәрсә дип уйлыйлардыр алар бәлки. Может. В любом случае пойдет дип торалар инде алар. Мин кой вакытта шишада тыгып чыгаман. Алды икән, шундый икән. Йортыңызны. Или бана. Бак урасаенда бала гынага кер. Бетте инде, бүген, бетте, була инде. Можно расслабиться, урчать, пошли. Allah saklaсын. Ну, малай. Теге Херлов Биструпта бер рәсемнәр бар, ана кызык. Бер малай әбисе артыннан карап йөри икән әбисе белән. Әбисе бай. Әби төгнәгә киткәч, мин бай, акча миңа бер күчер дип, шундан үсеп пара, инде ул теге яшь үсмер, шунысы егет. Әби хаман теге дөнья китми, инде өлкәнәйгән, инде карасаң, ахыргы ни, инде бу кәкрәй биткән бабай, әбисе хаман әле исән, и потом ахыргы рәсем, анда шул әби чәчәкләр куйды моны зиратына. Шул кебек бу әбиләр менә алданыр да, бу бабайны артык анардан артырга яшәрмен дип. Облом урыш әйтмешли, облом. Безнең нык татар бабайларыбыз менә, күрдеңме менә? Настоящий менә. Анда бит менә берсе беләнем дигәндә үлеп китте. Хәзер яра, икенчесе белән таныштым. Анысы тоза танышныкы. Әйе. Танышныкы. Белмисең дә 28-дә. Юк. Нидә? Теге карныда эшләгән. Филиза исемле. Минем üçüncü подъезда, çatardan tutturamıyorum. Şunlarla, ну, kibitçiler ete, Vazif abi yana söylenmek var, test kalasın diler meyden. İnanım meyden nikahlıklardan biterer miyim meyden? Onu biterken kutlarımın kalını. Yaşayayım bana kadar, ölüp de gel. Bu Vazih babayını, Vazih abini pensionni fonddan nefretti var. Sen nihayetli taladın bizne deyip aşuları kile alara gül mene. Vazih babay gül şaltıratıp turalar şallığa. Vazih babayını hakkında bir yanılık bilen şartlandırırız ali. Yok meytem kaygırtık buna söyleyeyim. Ali isen sağ ol. Allah'a şükür diyeyim. Fu deyip sügünüp koyalar. Pensiyonni fond diye. Biteyinde bizne şunun arkasında.